Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Милли мәгариф һәркемне борчыган мәсьәлә. Бүген сезгә шул хакта махсус чыгарылыш тәкъдим итәрбез. Туган тел укытучысы күп кырлы шәхес тәрбияләүнең мөһим элементы буларак. Шул исем белән Оренбург өлкәсенең татар теле һәм әдәбияты укытучылары өчен түгәрәк өстәл оештырылды. Чара Матвеевка районы Иске Котлымәт авылы мәктәбендә узды. Җыенда Татарстан Республикасы мәгариф системасында эшләүче хезмәткәрләр катнашты. Оренбург татарларының уңышлары һәм проблемалары хакында Фирүзә Әбсәләмова репортажы. Район өлкә төбәкара бәйгеләрендә Иске Котлымәт мәктәбенең татар теле һәм әдәбият укытучысы Гөлчәчәк Сәлимованың укучылары, җиңүчеләр һәм призерлар арасында. 5-нче класстан 11-нче класска хәтле татар теле дәресләрен үзем алып барам. 12 сәгать безнең барлыгы. 10-11-нче классларда берәр сәгать кенә алып барабыз бит инде. Китаплар белән тәэмин ителгәнбез. Менә безнең быел 9-нчы класста бер генә сәгать булса, аны киләсе елга 9-нчы класста да 2 сәгать була. Яңа фугус күчкән саен сәгатьләр артып бара. Китаплар җитәрлек, ел саен берип торабыз заказларны. Кешелекле, матур. Оста тырыш, молодец. Урта мәктәптә 58 бала белем ала. Татар теле фән буларак барлык сыйныфларда да укытыла. Башлангыч сыйныф укучылары да белем алуда апа-абыйларыннан калышмаска тырыша. Педкалиятләрдә генә куллана торган традицион дәрес этаплары, методикалар, технологиялар белән дәресләр күрсәттеләр һәм ул нәтиҗәлелек бирде. Бүген искиткеч дәресләр карадык. Укучыларның класстан тыш чараларын күрсәттеләр. Шундый укучыларыбызның камил татар телендә сөйләшүләре, дәресләрне дә караганда традицион методика белән алып барган дәресләргә без шаккаттык. Түгәрәк өстәлдә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгыннан, мәктәпләреннән бер төркем вәкилләр, Оренбург районының мәгариф җитәкчеләре, өлкәнең татар теле һәм әдәбияты укытучылары, мәктәп директорлары, өлкә татар мөхтәрияте әгъзалары, барлыгы 60-тан артык кеше катнашты. Хөрмәтле укытучылар, бүгенге очрашуда ачыктан-ачык сөйләшик. Киңәшик, ата-аналар белән күбрәк эшләргә кирәк. Дип мөрәҗәгать итәм. Мин ышанам, татар теленең киләчәге бар. Моның өчен мәктәпләр, китапханалар, клублар, музейлар эшли. Укытучыларыбыз татар теле һәм әдәбияты буенча ел саен төбәкара олимпиадаларда катнаша. Оренбург өлкәсендә татар теле һәм әдәбият дәресләре 30 мәктәптә укытыла. Әлбәттә, сәгатьләр саны төрлечә. 2-дә, 1-дә, 05-тә бар. 2021 елда Оренбург җирлегендә уздырылган татар мәгарифе көннәре кысаларында мәктәпләрдә татар телен укыту сәгатьләренең саны кимү турында әйтелгән иде. Ул хәзер дә актуаль булып кала бирә. Татар телен яратырга яшьтән тугач ук үзебезнең гаиләләрдә сөйләргә кирәк. Үзебезнең әтиләребез турында, бабаларыбыз турында, аларның яшәешләре турында. Укытучыларның әйтүләренә караганда, шәһәрдә мул, авылда мул татар телен укыту мәсьәләсе кыенлаша бара. Соңгы вакытта гына татар телен укыту авырлашты, әмма хәтлек барысы да ана телләрендә сөйләшәләр иде. Сәгатьләр саны аз булу да дип әйтмәс идем, чөнки бездә 1 сәгать татар тел, 1 сәгать әдәбият укытыла. Улар бик яхшы дип уйлыйм мин, чөнки ярты сәгать кенә укытылган мәктәпләр бар өлкәдә. Бөтенесе дә фокус буенча чыкмаган, шуңа күрә 2-нче сыйныфта, хәзер 3-нче сыйныфта кында алабыз. 8-нче сыйныфта үткән елгы 9-ның программасы белән укытабыз. Шуңа күрә кыенрак. Хәзер безгә быел татар теле укыту кыенрак. Башка елларга караганда. Кыенлык тагын нәрсәгә була? Кыенлык башка нәрсә дип әйтергә инде, онсын инде балаларның күбесе читтән килгән балалар. Орта Азиядан башка милләт балалары әйе. Бәйгеләрдә уңышлы катнашу өчен укучылар актив педагогикадагы яңа заманча тенденцияләрендә белергә тиешләр һәм алар шундый сыйфатларга ия. Татарстан укытучылары түгәрәк өстәл барышында мөгаллимнәргә методик ярдәм күрсәтү максатыннан мастер-класслар уздырды. Мәгарифне үстерү институты, Казан федераль университеты галимнәре, дәреслек авторлары, укытучыларыбыз алдында чыгыш ясап, кирәкле дәреслекләр, кирәкле методик ярдәм күрсәтү буенча менә шундый түгәрәк өстәл алып барылды. Иске Котлымәт мәктәбендә күп функциялы медиа үзәк булдырганнар. Ул татар телен үзләштерүдә ярдәм итә. Үзәк эшчәнлегенең бер күренешен укучылар ТНВ каналының тапшырулары аша күрсәттеләр.
Без укучылар белән ТНВ каналында барган татарлар тапшыруын күрсәттек. Переведи, без татарча өйрәнәбез. Викторисыннан өзек, сиңа миннән сәлам сәхифәсе булды, кунакханә сәхифәсе булды, Шаян проектыннан өзек. Очрашу күңелле мизгелләр, бүләкләр, тапшырулар белән дәвам ителде. Татар мәгарифе юнәлешендә күп еллар хезмәт иткән, уңышларга ирешкән якташларыбызга бүләкләр тапшырдылар. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан Иске Кытлымәт авылының укытучылар коллективы бүләкләнде. Мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнүчеләр арасында 35 елдан артык стажы булган укытучылар иде. Татар телен укыту мәсьәләсендә үз кыйбласын саклый алган бу мәктәпләр һәм аларның укытучылары барысы да туган телне саклау алымнарын эзләргә тырыша. Без күбрәк кешебезне уйлыйбыз, әти-әниләр белән эшләүгә күбрәк әһәмият бирәчәкбез. Безнең балалар бакчасы да бер мәктәбездә. Хәзер балалар белән үзебезнең телебезне онытылуын сизеп торабыз. Балаларның бик күбрәк урысча сөйләгәннәрендә безне бик тә уйландыра. Шуның өчен без күбрәк чараларында үткәргә тырышабыз татар телендә. Менә шушындый планнар. Киләчәктә кадрлар проблемасы килеп чыгачак. Бүгенге көндә мәктәпләрдә яшь татар теле укытучыларына ихтыяҗ бар. Татар балалары заманча укыту стандартларын, чараларын үзләштерсеннәр өчен Татарстан белән хезмәттәшлекне дәвам итәргә планлаштыралар. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Рәсми документларга караганда Свердловск өлкәсендә 160-тан артык милләт яши. Гомум белем бирү мәктәпләрендә 4 ана теле укытыла. Булар рус, манси, татар һәм марый телләре. Татар теле төбәкнең Түбән Серга, Әшит, Әртәк, Красноуфим районнарында 19 авыл мәктәбенең укыту планына кертелгән. Быел беренче тапкыр татар теле буенча өлкә олимпиадасын Свердловск өлкәсендә Татарстан Республикасының даими вәкиллеге җитәкчелегендәге жюри карады. Инде борынгы Греция заманасыннан ук Олимпиада иң җитез һәм уңганнарны билгеләү чарасы булып саналган. Әлеге формат бүген дә мәгариф системасында сакланып килә. Шул нисбәттән татар теле һәм әдәбиятын укыту өлкәсендә дә. Свердловскида узган быелгы Олимпиадада 7 татар этномәдәни мәктәпләреннән 54 укучы катнашырга теләк белдергән. Әлеге чарада Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге даими вәкиллеге тәүге тапкыр жюри җитәкчесе булып билгеләнгән. Бүгенге көндә чынлап та татар телен белү дәрәҗәсе бик нык түбән. Мин билгеле бик нык шаккатлым дисәң әз була. Балаларның белем дәрәҗәсе татар телен белү буенча бик түбән дәрәҗәдә дигән фикергә килдем мин. Нишен дигәндә 54 бала катнашты һәм аларның күбесе орфографик хаталарны әйтеп тә торып булмый инде. Анда бик күп хаталар ансы, аннан соң алар татар язучыларны, әдипләрне һәм әсәрләрне бутыйлар. Кемнәр авторларны бутыйлар. Сочинениелар яза алмыйлар. Диалект телен кулланалар. Мин диалект теленә каршы түгел. Диалект теле ул киресенчә безнең татарның байлыгын, матурлыгын күрсәтә торган әйбер. Әмма ул чәчәкне сискә дип, гомумән бик күп шундый менә ярар килешә дип язсыннар, килешәне килешә дип ике и белән шәһәрф аркылы язу. Гомумән миңа калса инде ул теге ничек иштәм шулай язам дигән шикелле белем дәрәҗәсенең түбән булуын күрсәтә кебек тоелды миңа. Бүген өлкә укучыларының күбесе татар телендә аралашмый. Шуңа күрә Свердловскиның төбәк олимпиадасы язма өлештән генә тора. Алай булса да бу өлкәдә дә кыенлыклар бар. Сөйләм теле бик бай булмаганга, балалар инша язганда үз уйларын тулысы белән җиткерә алмый икән. Бүгенге көндә татар теле һәм әдәбиятын 3 төрле итеп укытам инде. Кемгәдер ул якын ана теле буларак укытабыз татар теле. Шул балалар белән олимпиадаларда катнашам. Бар балаларның арасында урыс балалар, аларга татар телен чит телерәк өйрәтәм. Татар телен бар шундый балалар язырга, сөйләргә әле килебрәк чыкмый, алар белән өйрәнәбез. 3 төрле менә бер сыйныфта утыралар 3 төрле балалар. 3 төрле татар телен өйрәтәм инде. Хәзерге заман укучыларына әдәбият буенча биремнәр дә авыр бирелә, чөнки алар китапларны сирәк укыйлар. Укымыйлар. Балалар китап укымый. Балалар безнең геройларны белми, әдәби геройларны. Алар аның ишенә керми.
Алар аны аңламый. Аларда аның кайгысы юк. Менә бер укытучы белән сөйләшкән идем, алардан син любой монстр турында сора хәзерде, алар аны әйтәчәкләр ди. Китап балалар укымый. Билгеле инде менә без даими вәкиллектә ел сайын Казаннан китаплар алдыртабыз, мәктәпләргә өләшәбез, китапханәләргә өләшәбез. Китапларны мин үзем карап чыгам, искиткеч китаплар, без бала вакытта булган булса, андый китаплар мин сөенә укыр идем. Әмма балаларның менә замана шаукымыдыр инде, балалар мондый китапларны укыгана түгел, алар интернетта утыра. Аларның башка кайгылары, башка әйберләре, шуңа күрә белмим, нинди шишелеш бар икән бу юлда, я булмаса мәгариф системасын үзгәртергә кирәк, я булмаса гомумән уку таләпләрен үзгәртергә кирәк дип уйлыйм мин. Быелгы Олимпиада нәтиҗәләре чагыштырмача уңышлы булып чыкты. 54 катнашучыдан 10-сы яхшы балларга ия. Иң әйбәт нәтиҗәләр Әҗыгыл, Манчаш, Тамак һәм Үрмәккә укучыларында. Укытучылар әйтүенчә, бу өлкәдә уңышларга ирешү өчен гаиләдә туган телгә хөрмәт югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Әти-әниләр тырышмаса, атнаның 2-3 дәресендә генә татар телен өйрәнеп булмый. Быелгы менә Олимпиадада Вероника безнең 7нче сыйныфлар арасында область буенча беренчелекне алды. Бик күп аның балы булып чыкты. Безнең кызыбыз төрле якларга бик җитез. Олимпиадада менә беренче алып, у төрле бәйгеләрдә конкурс иштисов дип әйтәбез инде, анда да гел беренче урыннарга лаек була. Моңа этәргеш булып аның әнисенең булышлыгыдыр дип уйлыйм. Чөнки аның әнисе безнең мәктәбебездә күпме еллар буена татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләбеде. Минем иң яраткан авторым Муса Җәлил. Мин Муса Җәлилнең күп шигырьләрен ятлыйм һәм төрле конкурсларда участвовать итәм. Тел буенча олимпиададар бик әһәмиятле, аларда җиңеп чыгу укучылар өчен зур стимулга үрелә. Свердловск өлкәсенең татар авылларындагы укучылар мондый чаралар ярдәмендә Казан шәһәрендә күреп кайта. Олар өчен бу онытылмаслык хәтирә. Тик тел ул иң беренчедән аралашу чарасы. Анарда сөйләшергә, укырга, үз фикерләреңне һәм хисләреңне җиткерә белергә кирәк. Шулай булгач, олимпиада форматы укучыларны шикли кебек. Бу форматны үзгәртеп, интеллектуаль уен яки видео квестларга күчерергә кирәктер. Бәлки, вакыт күрсәтер. Алия Садыкова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Удмуртия балалары татар теле буенча төбәк һәм халыкара олимпиадаларда призлы урыннарны алып бара. Дәресләр саны кыскарып, татар теле фән буларак укытыла торган мәктәпләр саны кимесә дә. Укытыла торганнарында татар теле 2нче класстан керә башлый. Балаларга туган телне тырышып өйрәнүгә этәргеч тә бар. Удмуртиядә башлангыч класслар өчен мультилингваль олимпиада оештырылып килә. Удмурт дәүләт университеты 7 ел электән яшь полиглот исемле олимпиада уздыра. Беренче елны рус, удмурт һәм чит телләрне өйрәнүчеләр катнашса, оештыручылар икенчесендә татар теле фән буларак укытылучы мәктәпләргә дә мөрәҗәгать итәләр. Быел олимпиада 2 ноктада Абдулла Тукай исемендәге гимназиядә һәм Хөсәин Фаизханов исемендәге лицейда уза. Сез кистем дип язырсыз. И классларыгызны, сыйныфларыгызны язырсыз. Аңлашылдымы? Кисем мәктәбе малайлары кызларына юлга иртә чыгарга туры килгән. Авыллары белән Ижау арасы 150 чакрым, 3 сәгать тирәсе киләсе. Аның да уңаягы бар. Юлда тел кагыйдәләрен кабатлап килгәннәр. Телне саклау мәктәп җилкәсенә төшеп бара. Авылда да хәзер балалар үзара һәм хәтта гаиләдә дә русча аралашуга күчеп баралар дип уфтаналар укытучылар. Олимпиада биремнәре 4 бүлектән тора. Һәр кайсында 6дан артык сорау. Бөтенсенә дөрес җавап бирә алсаң, 100 балл җыясың. Удмурт дәүләт университеты олимпиаданы башлангычлар өчен уздыра. Ул шуның белән мөһим дә. Республика күләм һәм халыкара урта һәм югары класслар катнашып килә. Гадәттә башлангычлар теләкләре булып та нәүмис кыла. Баланың тел белән кызыксынуы никадәр иртә башланса, шул кадәр әйбәт ди Фаилә Җамалиева. Олимпиада биремнәрен татар теле укытучылары үзләре төзиләр. Алдагы елгылар материалларны алабыз, интернет аша өйрәнәләр балалар. Һәрбер нәрсәне кабатлыйбыз. Дәрестә дә үзебезчә алып баргачтан һәрбер кушымчаларны, һәркем сүзләрне
лексиканы, грамматиканы, фонетиканы кабатлап барганга күрә балаларга җиңелрәк бу олимпиада. Алар өйрәнмәгән сораулар юк. Һәрберсе алар өйрәнгән программада нәрсә булган, шуны кертергә тырышабыз. Быел бу олимпиадада 3 белем йортыннан 60лап бала катнашты. Пайыр авылы мәктәбеннән транспорт мәсьәләсен хәл итә алмау сәбәпле килә алмаганнар. Безнең татар теле бар мәктәптә. Без анда татар телен өйрәнәбез. Миңа монда беренче тапкыр булдым. Миңа бернинди дә сораулар авыр булмады. Мин килдем кесте мәктәптән. Без Тимур белән беренче каты килдек. Мин икенче. Өйрәннәр авыр булдымы? Тиз генә ясадык. Без татар телен бик яратабыз һәм олимпиадада катнашабыз. Узган елы мин 3нче урын алдым. Мин беренче. Без әйтә татарча сөйләшәбез. Шуңа телне әйбәт беләбез. Нәтиҗәләр инде билгеле. Диләрә Латыйпова иң күп 97 балл туплаган, 96-нчы җыючыларда бар. Барысына да сертификатлар тапшырылды. Беренче, икенче, өченче урыннарны алучылар өчен бүләкләү тантанасы республика күләмендә май аенда уза. Удмурт университеты оештыручы бу олимпиада башка телләр белән беррәттән татар телендә дәрәҗәсен күтәрә диләр укытучылар. Ижаудан Фәнзилә Салихова, Татарлар. Чиләбе өлкәсе Уй районының Әмин авылында мәктәп 1889 елдан ук булганы турында мәгълүмат бар. 1929 елда биредә Совет башлангыч мәктәбе ачылган. Дистә елдан соң ул 7 еллык итеп үзгәртелә. 1957 елда татар мәктәбе 1нче сыйныфтан алып рус телендә укытуга күчә. Туган тел өйдә аралашу теле генә булып кала. Шулай итеп, бераз сөйләшсәләр дә, туган телдә укый да, яза да алмаган берничә буын барлыкка килә. Борынгы авыл Әминдә хәзер ана теле аралашу теле буларак та юкка чыгу куркынычы астында. Уй районының бердән-бер татар авылында туган телне саклау усулларын һәм җирле халыкның фикерен белү өчен Әмингә хәбәрчебез Гөлдар Хафизова барып кайтты. Әнкәм бишектә көйләгән анары төннәр буе әткәм хикәят сөйләде. 6нчы сыйныфта татар әдәбияты дәресе бара. Балалар Габдулла Тукай әсәрен өйрәнәләр. Менә бүген нәрсә үттек? Хәзер мин теге дәрестә сорыйм әле менә шул балалардан. Алар күп нәрсәне әйтә алмый торачаклар. Атнасына бер генә сәгать 40 минут. Менә хәзер шул без 40 минут әдәбиятка бүләргә тиешбез һәм грамматикага бүләргә тиешбез. Фәнүзә Биккулова 28 ел татар телен укыта. Ул килү белән Әмин авылы мәктәбендә татар теле дәресләре яңадан башланды. Мин 95 елда килдем бит инде бу мәктәпкә. 250 бала иде. 20дән артык булды классларда, койбер классларда. Олар арасында әлбәттә рәхәтләндереп татар телендә менә бу әдәби телдә түгел, Әмин телендә сөйләүчеләр бик күп булды. Балалар орттан ияр бiri торганнар иде. Әйдәгез шуны эшлик, әйдәгез биек, әйдәгез менә шул спектакльне куйык дип. Әмин урта мәктәбендә барлыгы 68 укучы белем ала. Бу балаларның әти-әниләре барысы да яшь. Менә кемнең өендә ул яшьтәге кеше бар? Нәнәй дигәндә дәвәни, картатай диләр бит инде. Олар әле сөйләшәләр. Кемнең әти-әнисе чип-чиста рус телендә сөйләшә, әнә шул балалар белән әлбәттә кыен. Бу беренчедән, икенчедән татар теле 5нче класстан гына кертәбез бит инде. Хәрефләрне без өйрәнәбез 1нче класста. 5нче класста безгә олимпиада эшләре җибәрәләр. Мәктәп олимпиадасы, район, шуннан соң өлкә олимпиадасы. Кайда инде ул 5нче класска олимпиадада катнашу. Без яңа алфавит өйрәнәбез. Татар теле һәм әдәбияты Әмин мәктәбендә 5нче сыйныфтан 8нче сыйныфка кадәр укытыла. 9нчы класста olmadım çünkü 9нчы класска кертелде родной русский язык и родная русская литература. Олганда була, әлбәттә. Дәрестән тыш безнең венерочкалар бар бит. Шулар белән алырга була бүтән классларда да. Әгәр дә әти-әниләре так риза булсалар. Булай предмет итеп расписаниега кертеп тә булмый. Чөнки без 5 көн укыйбыз ая. 6 эш көне түгел, 5 көн. 7 сәгать балалар 3-10 минутта менә кайтып китәләр.
Район мәгариф түрәләре бу мәсьәләне хәл итү урында мәктәп җитәкчелегендә дигәч, біз Әмин мәктәбе директорының татар теле дәресләрен арттыру мөмкинлеге турында сорадык. Решаем мы, но при согласовании, конечно, с управлением образования. Управление образования, в принципе, дает добро, как бы не против они, наоборот, только поддерживают в этом плане. Вот. Материально-техническое, финансовое и кадровое обеспечение, в принципе, нам позволяет. Вот. Но основное, чтобы не было отказов от родителей. Но, надеемся, такого не произойдет. В основном-то у нас деревня татарская. Раньше не было и возможности такой. Это и нужно было и рабочие программы, и все обновлять полностью. Но сейчас, в принципе, готова и почва. В дальнейшем планирую увеличить и часы, и нагрузку на учителя. Вот. Но это нужно работать совместно с родительской общественностью. Бу хакта җирле халыкның да фикерен белергә булдык. Кирәк, конечно. Мен школда 1-нче класстан по-русски учился именно. Татарча китап укый алмыйм дип. Ну, конечно, обязательно. Мне кажется, никто не против булмас дип уйлыйм инде. Хоть как ни старайся, бит урыстар түгел кыйын. Все равно мы хотим и в мечеть сходить, например, уже с возрастом приходит же это к нам. Душа рвется, үдіңден бейі баштайын, татарса музыка ешітсен. Мына оқынбағасаны қолай ердарды білен татарса. Әйбет бұлар и оқысалар, конечно, молодежь. Татар телен укыту буенча кайдадыр директор каршы, каядыр ата-аналар риза түгел яки укытучы юк. Әмин авылында андый сәбәпләр юк. Туган тел торышы белән мәктәпкәчә учреждениягә кереп тә танышырга булдык. 2 төркемдә барлыгы 24 бала йөри. Балалар бакчасы белән 1 ел Лилия Хөсәйнова җитәкчелек итә. Татарский язык не ведется, но воспитатель дошкольной группы детям все равно рассказывает, некоторые слова разучивает с ними татарские, чтобы дети понимали, что они все-таки живут в татарской деревне. Только этим пока ограничивается. Бабушки стараются, конечно, прививать, разговаривают, какие-то слова разучивают с ними. Я хотела бы, чтобы ребенок понимал и знал язык. Мне кажется, обязательно керек. Урамда кетіп отыраң, балдар тек орысша сөйлешерлер бит. Орттарынан келең, тик орыс сағына сөйлейдер. Татар авылы Әминдә ана теле бары тик әби теле генә булып калган. Биредә татар телендә сөйләшүче өлкән яшьтәге кешеләр саны да кими. Әти, әни, яшьләр телне белми. Ана телен саклау өчен бер юл кала. Балалар бакчасы һәм мәктәп. Монда исә уртак тырышлык кирәк. Ул чакта Әмин урамнарында туган тел ишетелер. Чиләбе өлкәсенең Уй районыннан Гөлдар Хафизова, татарлар. Һәр милләтнең киләчәге, мәдәнияте, балалар бакчасы мәктәп белән бәйле ди фольклорчы Галим Мәхмүд Нигъмәтҗанов. Һәр чак белемле булыйк, белемгә омтылыйк, хөрмәтле тамашачылар. Хәбәрләшеп яшик. Ә бүген тапшыруыбыз тәмам, сау булыгыз.